Hayırlı kez kadir dostlar, hedin barağıdala vaqt qolsağında sirattағы mauqtırğız, ağaçlı istilekтерге бай сәйхәткә сақырабады. Вақыт қоласағы, ол хәтерлер бақсағы, рухетібет ақсығы, ижат сірі, бәхет тамғағы, ардақлы шәғестер язмышы, тұрмыш қыстағы. Біден айырылмағыз, бідін менен бірге қалығыз. Yarlarımdın ötürgüz bana bir ol Başkırdı sana kalı bir ol O gider kalı bir ol Nedik dallar haylap şaşıp hayray Anduğatlar yazdı Интеде алқышлар Мендехмет ағайды. Зор рахмет Мендехмет ағай. Башқұртстандың һәм Ресейдің халық артисті Мендехмет ағай Ғайнеттинов профессор. Музыка білгісі біздің студияның, біздің тапсырудың ең күтіп алынған қонағы, біздің эксперт. Зор рахмет. Һәм тамашасы әр вақыт айты Мендехмет ағай болға тапсыруда. Оны бір тұнда қарайбыз. Шыңсынды рахмет. Ағышлы көйден башланақ Мендехмет ағай һәм Исламта бүгін достар біздің вақыт қоласы тапсыруы Башқұртстандың халық, Ресейдің атқаның артисі Зәки Махмутовтың яқты рухына арнала һәм студияла оны хөрмәт еткән, оның ижадына ғашық болғаным, хезмәттәшләре, коллегалары йылған һәм әлбәттә һеҙгә зур рәхмәт бына ошо хәтер өсөн. Һеҙ үҙегеҙ дә намыҫ һаҡсылары. Ни эшләгәндә бүгін үкенескә ҡаршы бик күптәр килеп бармайҙар бына ошо хәтер кисәләренә. Ни икәнен уны әлбәттә һәр кемдең үҙенең эше. Зәки ағай Махмутов бер кемгә дә оҡшамаған, бер кемде лә ҡабатламаған йырсы. Халыу, баһадир, моңлы. Уны хатта ҡайберәүҙәр сағыштыра Америка актерҙары менән, хатта Рональд Рейган менән. Бына сәхнәлә пәйҙә булды Зәки Махмутов атлы йырсы. Һәм һеҙ уның ғүмере буйы ижадында оҙатып килеүсе моң һалдаты, дуҫы, коллега ижадташы. Бына һеҙҙең күңел ҡасан асылды бына ошо ҙур ижадҡа? Беренсенән әйтеп китергәрәк, мына бүген Зәки Махмутов ағайҙың
Хәтер кисәһе, біз мына бірге эшләгән достар, бүген осрашуға мен бик шатмын. Һеҙгә барығыҙға ла рәхмәт. Ошо кисәгә, ошо тапшыруға килеүгә, һәм безнең мына телевидение хезмәткәрләренә ошондай зур безнең шәхестең искә алып, мына ижад юлын үткәрүгә, мына ошо кисәне тапшырылды. Шуңа мин үземнең исемдән рәхмәт әйтәм килә. Мына Зәки агай менән без ярты буаттан элек осрашкан хәл булды. Элекке замандарда опера балет сәхнәһендә Мәғфүр агай, Хисмәтуллин, анда шундай популяр замандары бит инде. Һәм Зәки агай Мәхмүтовтың опера балет сәхнәһендә эшләүе, Интеде опера йырсыһы булып китүе, аның опера йырсыһы булуында Мәғфүр агай Хисмәтуллин үзенең бер тапшыруында әйтте. Мин Зәки Кустыны шул хәтлем тавышын яратып, шуны үзем үгетләп нигә опера балет театрына сакырып китердем тине. Мына Ходай кешегә бирә, шундай тавыш, талант биргән Зәки агайга. Ул инде ата-әсәһеннән килә андай талант. Шул хәтлем аның тавышында табигатьтән бирелгән, моң бирелгән, һәм диапазон бирелгән. Ул бит йырлай ине классик йырларды, һәм башкорт халкының классик йырларын йырлай ине. Шуның өчен аны бер вакытта ла әйтеп булманы. Ул опера йырсыһы, ул эстрада йырсыһы, ул шул хәтлем үзенә генә хас булган моң, үзенә генә хас милизмдар менән йырды башкара торган ине. Мин баягы башлап киткәндә ни өчен ошо көйдө уйнарга теләгем булды. Бұл безнең йырсы Зиянчура районынан безнең Салават Эдбаевтың якташы Сөлейман агай Абдуллиндың язган көйе менән башлап киттем. Чөнки Зәки агай менән Сөлейман агай икеһе бер йортта яшәнеләр. Узак еллар яшәнеләр, дус булып яшәнеләр. Шуның өчен менә мин ошо бүгенге уйнаган көйде Зәки агайдың рухына багышлап уйнадым. Галия апай, бына Зәки агай Мәхмүтов әйтеп үттек бит инде опера театрында байтак кына эшләп ала, репертуары була, һәм ул килә филармонияга. Бына һеҙҙең осрашыу филармонияда булдымы? Зәки Ғиззатович белән бергә эшли башланык. Ул 60-нчы елларда мен укып бетеп кайткас та Свердловский сәнгать училищесеннән шуна мине хәзер сакырып хәзер алдылар битне филармонияга. Шуннан киләм икенче көндә хәзер гастрольгә китәргә дип йыелыштык инде. Шуннан Ишмул агай Дилмөхәммәтов, Зәки Мәхмүтов, Сөлейман Абдуллин, Зөфәр Султанов һәм мин, менә анда башка ишә биюселәр. Нинди асыл таштар, алтын баганалар булган. Шул бер бригада булып, августның әле 2, әле 3 менә алайдырган, менә оныттым. Сыгып киттек гастрольгә. Шайтан Сакмагыш районыннан башланык. Әле 2 ай йөренек, 2 айдан артык йөреп кайттык. Мин инде тәүдә яшь йырсы буларак, Зәки дә яшь йырсы бит инде. Бер үземнең йырларымда йырлайм дип, 4 йырымды как кушылган буенса. Оларның йырлаганына, Ишмул агайның уйнаганына, Сөлейман агайның тавышына, Зәки Ғиззатовичның тавышына марш айтып шок катып тыңлап утыра торгайным. Исем китеп утыра торгайным. Шул кадәр матур йырлайлар. Мин дә шулай итеп өйрәнәм ярар ине. Мин дә шулай итеп йырлаһам ярар ине дип, мин шуга кыдышып, уларның тавыштарына, моңдарына исем китеп шулай тыңлап утыра торгайным. Шулай менән
Қоткастайында онан Заки Гизатович белән бик күп без бергә туры килде йөрергә. Шуннан күп концертларда, правительство концертларда сораша торган бит инде. Нидә һәр вакыт безнең аннан без янәштырдык Өфөлә. Ул Сүрипада 83-дә тора, мен 85-дә. Шулай итеп дус булып яшәдек, оның семьяһы менән. Әгәр уйлап караһаң, Зәки агайның иҗатында күз алһаң, әйеме, ул үзенең сәнгать дөньяһы белән башкорт халык йырларына һәйкәл һалган йырчыларыбызның бере. Уның репертуарында иң төп нигез булып шул халык йырлары ята бит инде. Ул Илсе Гайса, Эскадрон, Сәлимәкә, башы уның бына күкрәгеннән теге гөрләп сыккан тавышы әйбәт. Һәр кемде хокландырыр ине. Әйне үзенә генә хас тембр, бас белән йырлайды. Онда йөрәк тавышлы. Бас тавыштар ул кадәр бит менә шул кадәр башка көйләр. Ягым булмый. Йырлый алмайлар. Авыл югары ноталарды ала, түбәнгәһендә күкрәк гөрләп тора инде. Ашып искитәрлек инде. Бас ноталарында һәм баритон ноталарында бирмәйин сәгенә шундай матур иттереп алып Бер нинди авырлык юк түгел. Югары нотаны алганда еңел генә әйтеп, гөрләп, яңгыратып сыгара Мин торган. аның теге йырсы булып, йырсы шәхес булып формалашуын опера балет театрында эшләвендә күрәм инде. Чөнки онда бит инде шундый зур партияларды ул башкарды. Мәсәлән, Заһир агай Исмәгыйлевтың салаватында Юлайды, ниндәй Салават агай барып күрдегез, тыңларым ишеттегез. Күрдем, тыңладым. Обязательно бардык. Ул вакытта. Как же достар булды. Ул вакытта студент идегәле ул. Шуннан анда Бородиндың князь Игорында Шәүрә операһында. Шуннан Рим Корсаковтың батша нимә хәле? Килине. Вот. Улар бит гажап зур нидә. Шаляпный репертуары хатта. Шаляпный репертуар. Онда бит ул иң авыр партияларды алып барган йырсы. Кайрус операларында башы. Шунда эшләгәндән һоң ул инде ул филармонияга ул сәхнәлә формалашкан, аягынан нык басып торган йырсы булып филармонияга килде. Астында халкын шишмә агып төшә улакка, сәлам әйтеп ебәрергә, елдә исмә юл якка, сәлам әйтеп ебәрергә, елдә исмә юл якка, алмалары дәрелемдә бауларга теләр идем, яныма был йөрәкәем, агынуга түдәр идем, яныма был йөрәкәем, агынуга түдәр идем. Салават агай. Дан режиссер филармонияда кылышланыгыз бана Зәки агай күскәс эстрада филармонияга ул уңайлы йырсы булдымы? Уңайлы артист булдымы? Бана уның менән эшләү, репертуар туплау, сәхнәгә сыгару исегрәк булды. Бана миңа программалар эшләгән вакытта, һәр вакытта бана Гали апай, мен Әхмәт агайлар беләләр, яңа ел алдыннан үзенә аерым репертуар кирәк. Ватанда хаксылар günенә 20-нче аерым репертуар кирәк. 20 мартка аерым ветерандар өсөн яки инде еңү байрамы өсөн аерым һәрбер программа эшләгән бит инде. Күп йырсыларда менә шул репертуары җитешмәй. Аны хәзер барала инде вот это флешмоб теге Шаймуратов генерал. Яңарак теге карап ултырайнык, минем ирем Рустам музыкант буларак теге. Рустам Кудашев. Ишеттеләйгет. Их монда Заки Гизатович булган гет. Ул шуны башкарган ин беренче Шаймуратов генералда Заки агай. И хәзер гет их гитмәгет onun тавышы. Рустам тоже әйтәйин, оның гет бас гет, ул уникальный тавыш бас гет. Бер кемгә лә охшамай гет. Бастар күп, төрле нидәте. И ул гел нык гет, айрым гет тора. Нык яңарауклы булып
высокопрофессиональный формала Зәкинең не сыгышы иштелә торганы. Бүтә аны йырлыйлар, бүтә апастарда. Зәки күк, ул йырды бер кешеләр йырлый алманы. Тауышы йылы ягымлы бир кимәлдә. Бас куркыта бит нәкъ бит. Куркан ул тавышта бар. Тагыла искә төшереп китергә кирәк. Зәки агай бит ул бүтән композиторларның әсәрләрен йырлаган кеше бит Башкортстанның. Әйтик, менә Хусейн Әхмәтовтың, Заһир агайдың йырдарын бетендә Иркен киң диапазонлы йырдар. Нинди теге менә бүгенге көндә ул безнең классик йырдар булып яңгырай бетендә. Һәм уның тагыла бер шул хәтлем әйтмәй искә алмай булмай. Ул халык йырдарына шул хәтлем зур игътибар менән караны. Менә ул опера балет театрында эшләгәндә безнең халык йырдарын шул хәтлем матур йырлаган безнең йырчылар бар иде. Уның Салават районыннан безнең Рәшидә апай Әхмәдиева. Менә ул безнең башкорт халык йырдарын белгән кеше. Зәки агай ошнан күп йырдар алды. Һәм менә миңа эшләргә туры килде Курайсы Мөхәммәд агай Рәхмәтуллин һәм Рәхмәтулла Бүләкәнов. Менә ошо Курайсылар бүгенге көндә ул Курайсыларның аларның баһаһы юк бүгенге көндә. Әлеге заманда ул Курайсыларга игътибар булманы. Менә Зәки агай шул хәтлем матур иттереп, ошо Курайсылардан күп башкорт халык йырдарын өйрәнде. Менә нинди халыксан матур иттереп аның язмалары бар бит инде Зәки агайның. Шуңа Зәки агай ул бүтән халыктың ынйы йырдарын йыйып һәм үзе генә йырлап йөрмәне, ошо тарихи йырдарды ул язып калдырды. Менә шуныһы аның нык фәһемле. Ayınlardan gildə tibirəli Rəxət birə minin kumilgə Bilməyimsə köpmə tura kelir Tuğan elim boylap yörürgə Bağanalı yoldan kuydalmayınsa Mımhulanıp görayım əndər Usmil beymənlərdə irkələrgə Nədik billə yıllar kilgəndər Кысмат бына халык гөһөрләрен бөртүкүләп йыган битендә, тамсылап йыган. Шулай да ул кемдән өйрәнде, кем танырга ярата инде. Сөләйман агай миллиметрын өйрәшүләре менә ошо халык җыра торганда, халык җыра торганда. Минең бер хәтердә калган безнең артистларның битендә гастрольдә йөргән төрле хатирәләр күп. Менә Урта Азияла без гастрольдә йөргәндә миңа йөрергә туры килде. Элекке замандагы шундай безнең Курайсыбыз Рәхмәтулла агай Бүләкәнов менән без чыктык гастрольгә. Һәм шундагы безнең менә көндәге артистларның битендә көндә буш була, кисен генә концерт. Шунда ул Зәки агай аның артыннан ияреп йөри торган. Бүләкән агайдың. Әйдә, Бүләкән шуны өйрәт әле, шул йыр нисек. Менә шул хәтле мин аның эшчәнлегенә аптырайым. Һәм бер тагыла бер тарихи вакыйга. Безнең опера балет театрында эшләйне Мәдхия Әхмәтянова дигән йырчы. Шул хәтлем Без бергә йөренек. Тавыш шундай, шул хәтлем тавыш, шундай опера йырдарын, классик йырдарды йырлаган кеше. Һәм ниндидер табигать ярамаганлыктан ул Урта Азияга китергә мәҗбүр булды.
Мәдхия апай, мен училищеде оқығанда гүл миңа келіп, училищеға келіп, халық кирдарын менен үйрене тұрғайны. Һәм Орта Азияла концерт қойғанда, анда бетінде халық Союз Республика бетінде ол анда шол қатылым сетілдегі хәмақ, кейінелер, концерттарға келілер гүл татар башқұрт. Анда өзбек таджиктер біздің концертқа келмей бетінде. Кейініп келелер, мұна өстелдегі сәхне хәмақ, шундай матур төслі кейімдерді бетінде. Қазір Зәки ағай менен ерлап тұрабыз ишкәксі қартты. Сахнәлә. Bir вақыт шундай матур үттеріп кейінген мүхәбәт бір қатын зор сәске тұтқан келе сәхнеге. Келіп мінділі қарахам Мәдхия апай Ахметянова болып сықты. Ол шында яшәп атайны. Һәм Зәки ағайға шул қатлым зор гүлләмә сәске бүләк етті. Мен инде аның менен радиола күп кенә язмалар эшләнем инде һәм опера балет артистлары менен бәдәле гел концертлар куя торган идек. Заводтарда куя торган идек, цехтарда куя торган идек. Бер вакытта артистлар тик ятмай торган иде. Һәм ул миңа үзенең бармагынан йөдөгөн сисеп алды да миңа йөдөгөн кыйдырды. Мәдхия апай. Һеҙгә бер китап язырга кәрәк, бына ошо литератураны күпме яңы исемдәр белмәгән, тарихта калган исемдәр үкенескә каршы. Һеҙгә язырга кәрәк мотлак. Бына ошо литературада бер китап. Алла бирһә. Алла бирһә. Саудагы Хәтерләп отырабыз. Бұл хәтер бетінде юкка гына түгел. Бына ошо тапшырудың зур мәгънәһе бар. Без үткәндәрде хәтергә төшерәбез. Ол кемгә кирәк? Миңа Галиягә бәйгә кирәкмәй. Безнең тамашачыларга кирәк. Уларның яраткан тамашачылары яшьләргә кирәк. Бер зыялы юлда барган вакытта туктый да, унган усакты актарып эзләй башлай. Бұл нишләпин усакты булайтып көлен актараһың, күмердәрен әйтәһең, унган бит. Мин бұл усақтан өткендерді білгім келе. Сүнки бұл усақты енді барында һөйләйті енді. Әгәр дә һин ақылыңды, зихиніңді халып ұшы усақта ниндей ағас янғанын мен біле алам. Һәм кемдер бұл усақты тұқандырған, яш кешеме, үлкен кешеме, яки аш өлгіртір өсін яндырылғанмын бұл усақ. Яки түнгі хуықтан қасып яндырылған усақ мәме, ол усақ барында һөйләйті енді. Мына, ол бір немелі хәтірхед олмай. Мына біздің тапшыруда бүгін хәтірге алып отырабыз беттінде. Ол ысынап та, ол біздің милләт өдіге кәрәк. Біз өткендерді ұнытырғатты ештері көрбіз. Әгер біз өткендерге ебір төкіріп қарахақ, ол келесек бізге әйткендер бітінде. Пистолеттан, я пушкынан атыр дегендер. Зәки Изотовичтің тағы бір ескітмәлі әйбәт кіші болуын, ескітмәлі ерсі болуына әйтіп кетмәксі болам. Қазір мен енді филармониядан оқытырға кеткенім бетінде, шулай да әр вақыт біз бірге, көп вақыт біргелеп концерттарға бірге үйірге тұры келді көп. Өзінің ұфы бұйлап ол концерттен берге болған. Шынан кімді алайым екен деп ойланым да Ғалия, Хин менің біле ерлайым бірге. Bütün dvarislarda, bütün klublarda, bütün bibliotekalar neler kalmalı, bütün sanatoriyalarda efendim iki birge yırlap sıktık. Gidete bir 20-25 konser verdik. Zeki bile. Ol başlay, men, ol, mana şulaytıp ikigine yerse kalgan bayanistler, bitinde anda büyüsüler. Şulaytıp şul kadar men kuandım, men Zeki rahmet metem, kakşı Galiye. Menin yerlağına iskitkisi yaratam. Men hedi kilmeytem. Şulaytıp tufsaşı balabız, şulaytıp balabız indi. Şulaytıp men şuna şul kadar rahmetli buldum.
Мына Зәки ағайдың тағыла бір шул хәтлем матур яғы бар ине. Мына бүгінгі күндә артистларға біз қарахақ, элекке буын артистлар біз ул нәмәләрді күптәрен үзләштереп, яқын итеп, үзебезгә кабул итә алмайбыз. Әйтәйек, мына артистларның сәхнәгә сыгуы. Мына бүгінгі күндә урамда нисек йөргән, ниндәй аягына нәмә киеп йөргән, шулай сәхнәгә килеп сыгалар. Мына шуларны караһаң, ул бит сәхнәне яратырга кирәк һәм тамашасыны яратырга кирәк, ихтирам итәргә кирәк. Зәки агай хатта автобусларда утырып китеп барганда, ул һәр вакыт шундай русча әйтмешләй статный, шундай матур сәстәре алынган, матур иттереп киенгән, ул безнең башкорт халкының шундай аристократ кеше иде. Һәр вакыт муенында галстук, таза күлдәктәр, ул бер вакытта теге сәхнәгә теләһенендә үтүкләнмәгән әйбер менән сыкманы. Шундай үзенә бөхтә иттереп киенеп, ул битендә барыбер Лена апайның да зур өлеше монда. Шуңа баягы юкка гына мин әйтеп китмәнем. Зәки агай бер вакытта илке халкы караманы сәхнәлә. Һәм залда төрле хәл була. Кайһы бердә мына килеп кенә керәһең, афиша эленгәнме, эленмәгәнме, концертты башларга кирәк. Аны һинең администратордан тора бит инде ул афишаң эленмәһә, халыкта әз була. Ул шул вакытта мына халык әз ярар, бер 4-5 йыр гына йырлайык та шулай сыгып китәйек дигән аның ни булмады. Бөтен репертуарын нисек куелган, шуны йырлап сыгып китә торган. Шул бәлки ул хәзерге артистларга ул йетмәйдер, мына ошо безнең тәртиптәр. Элекке замандарда безнең художество етәкчесе булды бит инде филармониялар Хөсәйн агай Әхмәтов. Аның әйткән һүзе безнең өчен ул шундай закон була торган. Без бер вакытта ошо кешегә, ошо шәхескә каршы һүз әйтелмәй торган. Мына Хөсәйн агай менән мин бик аралашып яшәдем. Һәр вакыт мине йортына сакырып ала торган. Мин аның күп ноталарын яздым, хатта. Мына ошо кешеләрдән мин тормышта нисек яшәргә, нисек кешеләр менән аралашырга, һөйләшергә, мин ошо кешеләрдән күп нәмәләр алдым. Яшьлек урамдары, тулы хыялдары, бер шатлыкка туймас исәрдә. Зәки агай бик һәйбәт әңгәмәсе була торган. Урал арты ягына бергә бер вакыт сәфәргә сыгыра тора килде автобуста. Ул безнең тормыш турында, ул минең гаилә турында нисек сәнгатькә килеп беләкән нәрдә хараша миңа һөйләйм. Шуннан Зәки Гизач минем мына ошондай зур дәрәҗәләргә нисек ирешсәгез, нисек йыр сәнгатенә килеп кирдегез дип һорау бирде менде. Хатırla. Атайым гаепле. Дине. Өндәшмәй бит инде. Амен әйтәм. Дәмә Паганини-да мана бөек скрипкасы булган. Уны атаһы иң тәүдә скрипкага өйрәтер өчен, уны физик яктан да көчләп дигән һәм инде караңгыга бикләп скрипка белән көндәр буе утырткан. Шуннан инде ул шул караңгыла утырып, теләр-теләмәһә бөек скрипкасы булып киткән.
атайың да хине шулай айтып әллә көсләп йырсыйттымы деп теге хахылдап күлеп ебәрде. Күрдегезме, дуслар? Күбәле көсөп йөрөй буна студияда. Заки агайдын Мында қонды. Мына мөгризәле күренеш. Мен тағы бір нәмәне автобус хатта теге миге һелкенеп киткән мак булды. Ул бит инде күлһә бит инде оның көсне бит инде тавыш. Шуннан юкты атайым мине bir вакытта ла рәнетмәне тырнак белән дә теймәне тейинде. Минең атайым тейинде һәр вакытта көйләп, йырлап, кайда барһалар, атлап йөрүһәләр, эшештәһәләр, нәмәшәһәләр, йырлап йөрүне тейинде. Ул шуңа күрә мин аның эргәһендә һәр вакытта йөрүнем тейин. Йырдың бөтә нидәрен тейинде. Хәңдергән үзенә. Моңон, оның образлыктан атайым мин хәңдереп йөрүнем тейинде. Бит инде шунан хәңдереп йөрүлем. Ярай әле мине инде атайым айтып, нитеп Паганини һәм нитеп караңга утыртып, бер инструмент утыртып берип нитә. Аллам хаклан Паганини булып көтү күннәшеннәр инде. Аллам хаклан тәм була инде. Мин әйтәм, һин партийный түгелмен инде. Аллам хаклан тәм. Юк, мин мусулман бит тәм була. Мусулман бит тәм. Әйткәндә ул парторг булган бит. Парторг булды. Зөлфия ханым. партор. Килештең беле шуга юкмы? Камасаламанымы? Юк, мен Үзгәртмәме халкым? Мен элеккәйнем, гел парторг шул турында һөйләм дигән. Мин аксакаллардан теге яшьрәк 75-нче елдагына килгән элеккәйнем һәм группага Рамазан агай, Гали апай, Назира апай Закиров була торган. И шунда мен Заки агайды күрдем. Ну, теге элек сителгә сакыралар да инде. Элек башлаган шайтып. Сителгә без сыгабыз гастроль белән теге артистлар диялар да, но булай гына сыгармайлар, комиссия жюри һәм ултралар теге худсовет, и онда обязательно парторг. Заки агай парторг була торган. И ну мен Аллага шөкер, рәхмәт уга, ул бер касанда гел әйбәт рекомендация бирә торган. И бер бригадалар эшләргә туры килмәне, но без теге открытие, закрытие сезоннарда гел катнаштык, теге декадаларга, Каркалпаке, Татарстанга барганыбыз бар инде бергә. И мына 2005 елда июльдә безгә туры килде, Аллага шөкер, баягы Америка дип һөйләгән, мен прям ултрам инде шул Американы һөйләргә. Без ибәрделәр Латинская Америкага, Перуга. Заки агай булган безнең руководитель группаның, онда без күп кенә артистлар, Заки агай үзе йырланы, Рустам Маликов булды, Назифа Кадырова, Азат Айткулов. Бергә бейнек Зайнуллин, Рауль Зайнуллин белән. Редик агай Фасхуддинов булды и Суханов Володя. Шунда усканда ул безне апарды инде Мәскәүгә, хәтта, ну, теге руководительләр обычно була теге шундый усал, а ул бер касанда шундый теге һөйләнәгә статный, шундый прям голливудский, мына Голливуд һәм Юкагын әйтмәне бит инде, охшаган Рональд Рейганга. Голливудның охшаган. И уны уже теге госконцерттан да уже каршалап, теге карап нитәләр бит инде. И без самолетка ултырганда, ул безне теге без ике генә кыз булгас, теге Назифа белән ул безне гел урнаштырды, вот ултырганда без уртала булырга тиешбез, егетләр менә шайтып гел теге карап нитеп йөрүне инде теге. Курсалап, хаклап. Хаклап йөрүне. И онда астык 24 сәгать. Беренче мәртәбә ул теге совет вакыты бит инде. Но посадкалар эшләндек инде Люксембург, потом Шинон дигән Кубала төштек, и Лимага килеп төштек. И онда теге концерт булды. Зур шундый паркта, и улардан теге директорлары бит элек теге өйрәнгән бездә инде теге директорлар безнең кабинетта утыра бит инде. И безне сакырдылар танышырга шул директор белән, без хәзер килдек та утырабыз. Заки Гизячинде бездә инструкциялар бирә инде, теге бик авылы асып шайтып каңгырып йөрмәгә, мотор итеп тутып. Килгәндек та утырабыз, секретарь безгә кофе бирде инде. А директорды көтәбез. Карак теге улардан Американың теге директоры велосипедта килделәр. Инделәр и мотор итеп теге ул
біз яштар ултра Заки Гизяч матур итеп һөйләште, переводчик аша безгә площадка күрсәтеп, нык әйбәт гастроль булды онда, прям искиткес. Заки Гизатичтің шәхес боларақ, сәхнеләге уңыштары, оның юқтан ғына келіп сықмаған. Оның біріншінен ғайләхінің мына нықлы болуы. Оның қатыны біздің яқташ, Қиғы районынан Лена ханым бетінде, ол мен училищелі оқығанда, ол 2-ші музыка мектебінің оқу бөлігі мүдиріне. Рус айтканда завуч була бит инде музыка мектебинин. Укытуучусу болгон. Укытуучусу. Мына шул гаилени мен якындан билем. Анын алардын 2 улдары бар ине. Шул хатлым хаманда бар. Һәм ошо балаларды тәрбиелеуде Заки агайдын унун зур үлүшү һәм мына бул Заки агайдын шундай бүйік шәхес болуда Лена апайдың зур өліші тұра. Шуның үшін біз мына әр вақыт аптырай тұрғанлық. Шул хатлым мүхәбәт кеші менен, шул хатлым матур кеші менен, матур ир менен яшәу Лена апайға ол Құдай берген бәхет болғандыр деп. Ялмаш бүләге. Шуның үшін мына ошы тапшыру аша біз Лена апайға ұзын ғұмырдар тіләп, оға артистар исеменен рәхмәт әйтә килә, балаларына исәнлек, һаулыктар тіләп. Самолетта ұсқанда экваторда үттік. И бізге сондай документ берген болдылар енді. Заки агайда үйінде тоже бардыр. Экваторда кистеген. Кискенді бізге документ и прям тігі бұд. И бізді білен онда ұстылар Москаудан берділер бізге спортсмендарды. Мына Заки агайдан не? Мына Зульфия. Сәлемет күрінеш күбәлі көсі көрейін. Көзіңді өліп. Ненде арайын Сибайданмын? Мен Сибай. Сибай. Біздің бетінде Башқұртстанда Европа, Азия, әңе Азияны өткенде, Европаны өткенде Азияға ұшалынан біздің ней өте бетінде. Бұл самолетта Каркалпакияға барғанда, Нукуста зур концерт берабыд, галла концерт. Адак, икінсі күн бөліп, тігі бір адына бригадалар түрлі районға кетті. Мені ансамбльге көсірділер. Біз сонда ерінігі, да? Ильфак Исмаков жоғалдыла. Біз жатып сығып кеттік та, Заки ағай біздің командирінде. Бір гостиницала тігі орнаштық та, біз 2 яш кіна болғаз, бізге бір койкайлаға енді. И шында Зульфия білен тігі қызық нәмелер тігі апайларды қарай біз үлкен апайлар арабылда бетін біз иттеп қына шым ғына. И шында мен түш көргайным енді, хүлейм, қарайлы Зульфия көрі, а чүйт умне, түшім түшкайның көрі. Атығында апайлар ішті, Зульфия, кеуға сыған тұп қысқаралар. Түш түшкеніне әзір. И бір концерттан hún автобусға Заки ағайын түшет қаратақ автобусға енек. Біз үйләші бірак тұра енек, потом меңа келділі Зульфия түйдігін автобусға олтырды енді. Олтырдық та, атығында кинооператорлар, нейлер тәгі нұқысыны дегеттер
Былай айтып теге нитәләр инде безгә. Һеҙгә күҙ һалган яшь ҡыҙҙарға. Әзәки ағай хәстәрләгән, борсолған, урлап ҡуймаһындар тип. Уларга әйткәндәр, урлап китергә мөмкин бар инде. Хәзер мин автобуста ултырдым да, теге егеттәр йөриләр. Зәки ағай китеп бара, миңа былай күрһәтә. Темиңә. Ну монда күйеүгә халып куйырын тип. Марьянистагыла һүзеңде бүлеп, тағы бер нәмәне әйтәм. Безнең атаклы шундай тарихи бүгенге көндә яшәгән Рамазан агай Янбәков. Әле ул тере. Аның ниндәй генә йырҙарын ҡараһаҡ та, ул безнең бүгенге көндә андай башҡарған безнең башҡорт халыҡ йырсылары тере йөрөгәне әле. Тере хазина. Тере хазина. Шуның бына без әле филармонияла аның 5 яшендә үткәрмәнек бит инде. Шундай бүйек шәхес. Улар Сөләйман агайдар, Рамазан агайдар, алар һәр береһе битендә Салават Юлаев нейенә премияһына лайыҡ кешеләр. Фәридә Пайдар. Бына береһе лә алар береһе лә алманы. Шундай халык уларда бит инде күрер өсөн. Ул замандарда булган гаделлек, ул замандарда булган танышлык, үрәтүрәселек, юхалар һәм башкалар. Шуның өсөн, Янис ҡустым, мына тере саҡта Рамазан ағайды тарихҡа индереп ҡалырға кәрәк ине. Ошо бәлки ауырып тора, шуға килә алмай да ҡуя. Ошо тапшырыуҙы нисектер, бәлки аның өйөндә шуның нитергәме, үткәрергәме, нисектер халыҡҡа шуны тарихҡа беркетеп ҡалырға кәрәк. Килешәбеҙ, ҡабул итәбеҙ. Менә мин әйтмәксе булган, менә быйыл Зәки Ғиззатович исемендәге конкурс булды. Ғафури районында. Ғафури районында. Менә шунда мин председатель жюри итеп ҡуйҙылар, рәхмәт яуғырлары. Шуна беҙ әле 70-ләгән кеше тыңладыҡ инде. Йырсылар, гел оҙон көй йырлаусылар булды инде. Шунда, оказывается, Зәки Ғиззатовичны ныҡ хөрмәт итәләр икән. Аларның руководителләре, аларның халҡы шул ҡадар Зәкиҙе яраталар. Шул ҡадар, менә алар конкурс бөткәс, кис белә хәҙер без бит ниләр тапшырабыз, бүләктәр, ниләр. Залға ярлыҡ булмады, кеше күп булды. Кешенең күплеге. Шунда аны, әкәс, 2 йыл һайын үткәрәләр икән ул конкурсты. Менә 2 йыл элек үткәргән булгандар. 2 йылдан һуң быйыл миңә дә бәхет туры килде. Шулай итеп, менә тағы 2 йылдан һуң дип. Онда алар менә безнең нидә утырдык бит инде. Нидә һәр береһе менә ниләр хужа, элекке руководителләр йыйылгандар. Һәр бере шул ҡадар Зәкиҙе яратып һөйләйләр. Аның йырына шул тәм китеп, яратып, менә шул ҡадар ихтирам, зур ихтирам белән аны хөрмәт итеп һөйләнеләр. Без исебеҙ китеп ҡайттыҡ. Зәки ағай заманында битендә Таһир Кәрим үҙе күреп ҡала. Бер конкурста һәм йырсылыҡҡа үгетләй алып килә бит. Һәм Зәки ағай Мәхмүтов ул ғүмере буйы бына районның патриоты була. Үтәк ауылынан бит шундай уҡымышлы нәҫелдән, әсәйән һатыҡыптар, шул тиклем белемле математиктар, техник фәндәрҙә үҙеткән шундай шәхестәр. Таһир Асынап та бына шундай моңло йырсылар, халыҡтарын белгән кешеләр. Бына беҙҙең бүгөн тапшыра килгән тейешенә Лира Пайфазулина, беҙҙең данлыҡлы диктор, ауырып китте, килә алманы. Бына беҙ уға да уның өсөн ҙур рәхмәт итәбеҙ, хәтере өсөн. Уларның килене бит инде. Мин күпме гастрольдәрдә нисәмә йылдар аның менән бергә йөрөнөм. Бер вакытта ла минең тауышка халҡын тейгән тип сәхнәлә хатта тональностарын үҙгәрткән вакыты булманы. Моны нинди аңа табиғат шундай ни биргән, ҡеүәт биргән. Профессор Әхмәт ағай Сөләймәновтың бында
Бағала бит көдөрүшү ит кеткес уларның гайра дусы битинде Ахмат ага Сулайманов Заки Агайдың шәжәрәһен асып қалуысы бірінші қайтып туған ауылында шәжәрә байрамын ұйыштыра ол. Шон Ахмет ағай бөтә дүние башқұрттар құрылтайы 21 буынға текелем ойлап қарағыз. Біздің тейінде бір есе орам бар тейінде. Біз башқұрт орамында тейінде. Әргелегіне енді әлік мәсет болды тейінде. Ол мәсет бик бұрынғы мәсет болды тейінде. Онда хатта Зәки Валидейді оқыған тейінде. Есемелі оның құрметіне Шының құрметіне тей. Атайымдар мені Зәки деп исім бұстылар дейінде. Шында оқыған, ешеген Зәки Валиде сынапты. Мына оның тамыры қайдан келе? Тамыры, оның бүйік шәхіс болып, бүйік ерсі болып. Заты нәсілін әйттім бетін Ғатлықовтар, Хамра Махмудовтар, ит кеткес шындай дәрежа шәхістер болғандар. Хәм бик орны болды бұна Ахмат ағар итке алып кету. Естігенде Ахмат ағар Сулейманов бұна Зәкия тұрғанда ең матур, ең төпілі, иң елі хәтерәдәді ялған интервьюлар ұттағыла. Ахмат ағай бұна мен оқиым да, қайран қалам. Өзі бір қисса, өзі бір ядмыш, өзі бір кино. Хәм әлбетте Фәнипай Халитова, біздің радионың ветераны, данлықлы журналист, ол да бұна біздің фондта хақлана Фәнипайдың тапсырулары Зәки ағай Махмутов бұнан. Хәм әлбетте біздің Юлай Ғайниттенов, бұна Юлай Ғайður рахмет. Біздің телевиденияның алтын фондында мұтлақ Юлай Ғайниттенов ярдамы менен, оның ердары хақлана, һәм интервьюлары, һәм хоңғы интервьюлар. Зәки Ғизетұлы ул операларда үзен танытқан шәхес, халық йырында югары кимәлдә башкарган офта, эстрадала эшләгән йырсы һәм ул укытучы Галиапа эшләп битендә укыткан. Сәнгать институтында бергә эшләде. Хәзер Зәки әйтәйенде, Галия инде ничә урында эшләйм, әйтәм, институтта эшләйм, театрда. Хәзер укытырга киттем битендә. Шун менә ничек тә алмаслар микән ди, как же так, Зәки, һин алмайлар мәйтәм. Такого певца. Ректор әйтә, Зәкиді біз яратабыз, біләбіз ди, алабыз дип. Зәки белән бергә эшли башлана. Доцент булып эшләне адам. Әйе, бергә эшләнек. Кайбер йырларымды, мен аңа бик күп йырларымды бирдем. Баташ кызлар өчен репертуар кирәк, оның егетләр өчен күбрәк репертуары. Кызлар өчен мен уйдымның репертуарындан бик күп әйберләр аңа тәкъдим иттем. Өзіңдің методикаң Әйбәт Әйбәт укытысы болды. Зәки ол укытмаһала, ол теге гомере буе үзенең йыры белән укытусы булды. Әйе. Зәки Махмутовтың иҗатын бүген яшьләр кызыксынып тыңлайлар. Бер форумда яшьләр әйтәйенде, әнис Зәки Махмутов сыкман икән Советтар Союзы кимәленә. Ул буладырны Эдуард Хиркук, лирик баритон һәм мөгаенда Аркадий Островскийдің вокалистын йырларны югары кимәлдә анда шәп итеп. Тик бар троллова тирә битендә. Һәм һич шиксез Зәки агай Махмутов та бына шундый планетар кимәлендәге йырсы була алырны. Мәгали апай. Һәзгә зур рәхмәт матур истәлектәр өчен. Бына бүген Зәки агайның рухыны куангандыр. Хәтта безнең бүген студияла тапшыру барышында осыпырны күбәләк. Бу да һич асрак түгел. Шуга хәтер мәңгелек, шуны онытмайык. Һау булыгыз. Рәхмәт сакыру. Yüreklerge ıskın tıkandırıp, yeşlik dertinizde yurdarın, yehin alidildin tolkın muğun, işlerse kart bulup güyleyhin, uz halkındın utken küreşe yılın, yırın minen bizge heyleyhin. Beni yaratkan kızlar indi baylarda, unuttun iken elbette. O şairlerimle gönderdi uymam, kaderleri belki elbette.
bir çare